Сез татарлар тапшыруы үз эшен дәвам итә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезне милләттәшләребез яшәеше белән таныштырабыз. Бүген безнең программада Оренбург өлкәсе Переволот районының 1-нче Зубачи авылында төзекләндерүдән соң мәчет үз эшен дәвам итте. Аллаһка шөкер, әнә шулай аларның менә өйрәнергә теләкләре бар. Йөриләр, рәхәтләнеп. 90 яшьлек Валентина Скрипай татар телен өйрәнә. Я теперь могу бесплатно учиться моему любимому татарскому языку. Свердловский өлкәсендә халкы мирасы фестивале узды. Безнең бит Михал шәһәре якта татараулар бик күп. Һәм безнең татар иҗаты монда безнең бик көчле. Казанда 3D форматында 1-нче татарча анимацион фильм. Основасы безнең иде менә бу Адлер Тимергали безнең татар фантастының хикәясе буенча ясалды. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. 1980 елның сентябрендә Ташкентта халыкара ислам конференциясе үтте. Дини дәресләр һәм намаз уку өчен яңа бүлмәләр Оренбург өлкәсе Переволот районының 1-нче Зубачи авылында төзекләндерүдән соң мәчет үз эшен дәвам итте. Дини белемнәр алырга теләк белдерүчеләр арасында Соланың хатын-кызларыннан тыш яшь буын вәкилләре, мәктәп укучылары да бар. Ислам нигезләренә өйрәнергә теләк белдерүчеләр һәм аларга белем бирүчеләр хакында Оренбургтан үз хәбәрчеләребез. Бисмиллахир, Аллах сөзе, величайшее слово. Лавзум даляләтун дип атала. Иң зур сүз. Рамзия Буркеева белән Флюра Аблязова Оренбург мәдрәсәсенең читтән торып уку бүлеген тәмамлыйлар. Хөсәйния төбәктә дин әһелләренә белем бирүче бердәнбер лицензиялы уку йорты. Әлеге елны дини уку йортында 80-нән артык чыгарылыш студенты диплом иясе булды. Бүген инде һәрберсенең шәкертләре бар. Менә шушы ремонттан соң занятияларыбыз тагын дәвам ителә. Эш группа планируется хәзер. Менә хатыннар продолжающая группа. Шуннан инде просветительская группа дип менә яшьләребезне и балалар. Алар инде атнасына бер тапкыр. Мөгаллимнең матур итеп вагазлар сөйләве, дугалар өйрәтүе, укучыларның гарып-гарифләре белән танышып укый башлаулары 40-ка җитеп килүчеләр дә, 70-ны узганнар да мөгаллимнәренә рәхмәтле. Рәмзия аның аркасында инде менә бик нишкәлекләр белән бик яхшы аңлата инде аның дәресенә йөрисләр килеп тора, виш ишеңә хәтле кертеп утырта ул синең белемнәр, белемгене шуңа күрә менә иренәсе килеп тора, ирендек. Хәзер гарәп хәрефләре белән кушып укый башладым, Аллага шөкер. Тормышта инде ана шул авыр вакытларыбыз булса, бисмиллаларыбызны укып, балаларыбызга яхшылыклар теләп, намазлар укырга тырышабыз. Әлбәттә, мәчет тупсасын атлап, 60 яшын тутырганда дини белем алырга килүчеләрдән балалар да читтә калмый. Мин мәчеткә 3 ел йөрим, намаз укым. Сироту лязвина ангам тагалейхим, горир макдуби галейхим, валядолин, амин. Балалар күп кенә йөриләр. Таравих намазына 28 бала йөрдем. Быел 12 бала йөрде. Быел соңрак булгач, вах сүрәләрне, альхамдулилләләрне виш ирәнделәр инде. Аллага шөкер, әнә шулай аларның менә ирәнергә теләкләре бар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ла иляха илляллах. Аллаху самад. Лям ялид ва лям юлад ва лям якун лаху куфуван ахад. Әхмәт хәзрәт Абузяров та Хөсәйния мәдрәсәсен тәмамлый. Хәзер аның карамагында 2 район. Шушы Первый Зубачи, второй Зубачи да, наша Чесноковкаларда, нашында һәр вакытта да барып, мин маршы намазларына алып барамын. Һәр вакытта да нашында тәкбирләр әйтеп, салаватлар әйтеп, Алла Тагына рәхмәте белән аруахларыбызны шатландырып, авылга ям кертеп, менә шулай итеп без гыйбадат кылып йөрибез. Эшкәреп, ямасын Инкылапка кадәр Салада 3 мәчет була. Бүгенгесе 90-нчы елларда колхоз һәм халык ярдәме белән сафка баса. Авыл халкының дингә омтылышын күрүче, шуңа да мусламаннарның ихтыяҗларын арттыручы милләттәшләребез мәчетне цикләндерүдә зур ярдәм күрсәтә. Ремонтка инде халык биргән кештә керде, менә садакалар җыелган садака. Шулай ук безнең авылдагы, шушы авылдан чыгып киткән читтә торса да балаларыбыз булыштылар. Менә аларның арасында әйтеп үтәсем килә, менә Азиханов Марат белән Любының улы Рөстәм Иркәбез.
Дипломлы 2 мұғалима хатын-қызлар білен балаларға білім тұратса, ауыл жерлігінің мұсылман үмметі ерлеріні оқыту үшін білімлі ұстазлар хақында ойланы. Үш балабыз оқыра кірді. Бек шының үшін қуанабыз енді малайлар, исанса оқы бітіріп қайтып, насып болса, шушы өзі біздің ауылда да оқытырлары едіп, шылғатық әмітті қалабыз енді. Оренбург өлкәсінен Фирузе Абсалямова, татарлар. Еш шақта түшінмәсәңді, ұлығайғаш туған тіл сағындыра. Она тілінде оралашасы, татар күйлерін тыңлайсы келе. Мұндай сөзлеріні Татарстаныбыздан ерақта ешеуші ватандашлардан еш ішітірге тұры келе. Бұл қуан шақыруы ма, өз асылыңа қайту ма? Магнитогорскіда ешеуші Валентина Скрипай күңілінде татар тіліне мәхәббәт кішкіне шағында туған. 60 йыллық педагогик стажы болған Валентина ханым бұйылғы оқу йылы башыннан яңа парта янына отырды. Бұйылы татар тілін үйрену үшін. Бірнеше шет тіліне яхшы білген, яши инде 90-ға яқынлашқан әбінің татар тілін үйрене башлауы сәбәбін хәбәршебіз ашықларға тырышты. Ғымірім бойы татар тілін үйренерге хиялландым ди татар диктанты акциясының иң үлкен қатнашушысы Валентина Скрипай. Когда началась война в 1941 году, 30 июня моего папу забрали на фронт. Мы остались трое с мамой. Напротив нас жила бабушка из Казани. Она нас присматривала за нами и разговаривала с нами только на татарском языке. И мы очень много знали. Она учила нас песни Баскизимапипан, Кашинкары, Зикалы, вот эти вот песенки. И на всю жизнь я их запомнила. Баракта күрші яшеген татар әбейінің игілігі ол шақта 5 яшлік Валя көңілінде рәхмет хисі болып туған. Хәм ғымыры бойы бұл халыққа хүрмет болып соқлана. Мне звучание слов нравилось, понимаете, звучание и песен. Валентина Арифьевна Магнитогорскіда туып өскен. Әтісі 1929 жылда вербовка бойынша магнитка түзілішіне Украинадан келген. Әнеі яғынан тамырлары тұрында бары тек ғайласы білен Сибирге, Омск өлкәсіне сүрілуі, әбісінің юлда тауар поезында вафат болуғына білгілі оңа. Никогда мы на эту тему не говорили. А если говорили, она молчала и просто избегала этого разговора. Избегала. Она говорила по-русски. А вот с двумя людьми я видела, как она шепталась. О чем они говорили? Я подходила, она замолкала. Как бабушку звать? Не знаю. Мама, как твою маму звать? Не сказала. Ну почему? Валентина Арифьевнаның хизмет стажы 60 йыл. Шуларның 20 йылы башланғы сыйныф оқытушысы. 400 йыл балалар бақшасында тәрбиеші логопед була. Зор жауаплылықтан башқардым дей ол өз ішін. Рылась в всяких журналах, когда мне нужно было, что ребенок вот не говорит, как узнать. В то время еще ничего, никакой литературы, только иностранная. Хазыр да ол китаплардан айрылмай. Бу юлы инде татар тілі дәрісліклерінен. Көптенгі хиялын тұрмышқа ашыру мүмкінлігіне бик шат Валентина Скрипай. Я была без книги, как без рук. А сейчас я открываю и начинаю так. Алсу букем. Я узнала, что азбука состоит из 39 букв. Татар тілін көптеннен үйренерге тырыша. Әмме оның тілегін хоплаушы табылмай. Да, но ты все равно не поймешь. Не стала меня учить. Ну и вот слава Богу, что вот появилась вот такая возможность, что я теперь могу бесплатно учиться моему любимому татарскому языку. Понимаете, я вот люблю его, люблю. Оқытушы һәм тәрбиеші болып эшләгәндә башка милләт балаларын туған телләрен белергә өндәгәне өчен Валентина Скрипай күп һәм төрле кисәтүләр ала. 80-нче еллар ахырында ул Мәскәүгә дә хат язган. Я написала письмо. Я желала бы, чтобы новые люди, новое поколение изучали языки своих соседей. И у меня соседи татары и башкир. Татар много у нас, много. Везде, везде, где только я бывала. Понимаете? И мне хотелось знать их язык. Поэтому я написала в Москву. Валентина Арифьевнаның бір күні бұшты күлдерлік. Оқытушылар хорында, орыс жері хорында жерлей.
Холықлар дослығы йортында тотар тілі курслары барлығын білгеш, ұзақ ойлап тұрмай. Йорты ел отнаға екі топқыр шәһәрнің бір шетінен екіншісіне тотар тілін үйренерге жүрегі. Ну, я очень хочу научиться, очень. Я стараюсь. Я еду в трамвай, еду в маршрутке. А ну-ка, где там у меня? Ага. Так, и сямисис. Ага, так. Эйе. Ясно. А то я иду, говорят, эйе, эйе. Думаю, а что это такое эйе? Так это, оказывается, да. Мин, я. Ну, там они, ну, это уж все знают. А ты, они, обе. Холықлар дослығы йортында ол қозаныш үлкен ештегі хотын-қыздар ансамблінде тотар биулеріне дәйіріне. Я вот сейчас пошла в это танцевальный. Им по 60, мне под 90. Вы знаете, они меня таким теплом окружили. Ну, я же совсем не так танцую. Я же в русском коллективе была. Там совсем другие движения. У меня душа тянется к ним. Меня тянет вот к этой нации. Может быть, когда-то были эти корни. Были такие, понимаете? Вот, не знаю. Мұндай сұрауыны ұнықлары һәм ұнықшықлары болған Валентина Скрипай өзіне еш бірі. Ләкин түгел жауап юқ. Активлығы, шексіз қызық сұнуы һәм тұрышлығы білен үрнәк болған Валентина Арифина қазірдә башқаларыны өз тамырын һәм туған тілін білерге үнді. Каждый народ должен иметь свой язык, свой алфавит, как говорится, вот, свои обычаи, свои нравы, я так считаю. Только так. Гүлдар Хафизова, Тотарлар, Магнитогорск. Сіз Тотарлар тапшыруын қарайсыз. Программабызның екінші үлішінде. Свердловский өлкәсінде Халқын мирасы фестивалі ұзды. Біздің бит Михал шәһәрі яқта тотараулар бик көп. Хәм біздің тотар ижаты мұнда біздің бик күшлі. Қазанда 3D форматында бірінші тотарша анимацион фильм. Основысы біздің еді мына бұл Әділер Темірғали біздің тотар фантастының хикаясы бойынша жасалды. Тапшыруыбыз ақырында тарихи ватан сахифасы. 1980 жылының сентябрінде Ташкентта халықара ислам конференциясы өтті. Қышқы солқыннар да татарларыны бірге жиылудан тұқтата алмай. Свердловский өлкәсі Түбән Серга районында яшаушы милләттәшләребез мұның дәлелі. Бұйыл да Халқын мирасы фестивалі гүрләп өтті. Традиция бойынша ол Михайловский шәһәрендә мәдәният һәм ял итү үзәгендә узды. Фестивальнең беренче өлеше татар милли ашлары конкурсына багышланса, икенчесендә үзешчән коллективлар чыгыш ясады. Халқын мирасы 2022 бәйгесендә Михайловский шәһәр бүлгесеннән 3 татар ауылы – Шәкүр, Үрмәкей, Оқбашта яшәүчеләр қатнашты. Толырақ Уралдағы хезмәттәшләребез әзерләгән сюжетта. Кемнәрнең әти китте, ә менә алар пешергән ашлар безнең истә, без аларны продолжать итәбез. Безнең китә балалар шулай алып барсын итеп телибез. Уралның Михайловск шәһәрендә узган Халкым мирасы 2022 фестивалендә яңгыраган бу фикерне күпләр хуплап чыгар. Әти-әниләребез, бала-чагыбыз белән бәйле хатирәләр яраткан ризыкларыбызның тәме белән аерылгысыз. Чөнки һәр халыкта һәм һәр гаиләдә үз кулинар традицияләре бар. Халкым мирасы фестивале нәкъ шул турында искә төшергә тырыша. Безнең бит Михал шәһәре якта татараулар бик күп. Һәм безнең татар иҗаты монда безнең бик көчле. Безнең халыкта нинди тарихлар бар, безнең халыкта нинди иҗатлар бар, шуны балалар өчен калдырырга, балалар белсен, балалар күрсен. Катнашучылар бала чагыбыздан таныш булган кыстыбый, бәлеш кебек ризыкларны тәмле итеп әзерләүдән тыш, оригиналь башкаруда авырлыклар булган рецептларны да кулланырга тырышты. Шундыйларга талкыш каләвәне кертергә була. Аны әзерләү һәркемнең дә кулыннан килми. Тик Үрмәкәй авылыннан Лариса Ахмәтова аны башкара алды. Һәм иң катлаулы ризык номинациясендә җиңү яулады. Ә төрле камыр ризыклары, кайнатмалар һәм тәм-томнар белән бизәлгән Ақбаш авылының бәйрәм өстәле иң яхшы презентация номинациясендә җиңде. Безнең авылыбызда эштә мөкиббәт иткән халыклар гына яшәй. Иртәнге сәгать 6-дан кичке сәгать 12-гә кадәр авылда утлар сүнмәй, һәрбер йортта эш эшлиләр, балалар тәрбияләләр, мал-туар асылыйлар.
Фестивальға келген һәр тамашашыда күңеленә хуш келген ризықны татып қарау мүмкинлеге болды. Урал татарлары бәйрәм өстәлен әзерләп, қунақларын сыйлаудан тыш, тамашашыны җыр һәм биюләре белән дә шаккаттырды. Үзешчән ансамбль төркемнәре чыгышы фестивальнең аерым бер бизәге. Ике сәгать дәвамында барган фестивальнең катнашучылары арасында көндәшлек рухы сүрелмәде. Бәйге кызганнан кыза барды. Тыштагы 20 градус салкын күрсәткән һава торышы да моңа кымашау итмәде. Уралның Михайловск шәһәрендә узган халкы мирасы 2022 фестивалының төп үзенчәлеге төрле авыллардан килгән үзешчән артистларның катнашуы мөмкинлеге. Гадәттә зур төбәк ара чараларга аларны чакырмыйлар. Бунда исә алар үзен күрсәтә, тамашачы белән таныша ала. Моннан тыш бу фестиваль Татарстаннан читтә яшәгән милләттәшләребез өчен туган мәдәниятен һәм телен искә алу һәм саклау мөмкинлеген бирә. Бер апаның дегустация вакытында сөйләгәне бик тә ошады. Ул инде үзенең минем дә әнием дә, әтием дә хәзер вакытта инде исән түгел ди. Менә без шуларны сагынып искә алабыз дип пишереп, менә шушы камыр исе белән без дип үзебезнең үлгән әти-әниләребезне искә алабыз ди. Халкым мирасы фестивале 2017 елдан гына үткәрелә башлый. Тарихы бик зур түгел, әмма чараның һәм катнашучыларның киләчәге яқты булыр дип өметләнәбез. Алия Садыкова, Әлфия Габдышева, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Казанда 3D форматында беренче татар анимацион фильмын тәкъдим иттеләр. Проект авторлары бу эштә татарның беренче фантасты Атлер Тимергалинның «Ерак планетада» әсәренә нигезләнгән. Голем һәм кеше турындагы фильмны бездә карап кайттык. Фантастик әсәрне язу өчен бераз хыялый да булырга, табигатьне яратырга һәм аның канунларын өйрәнергә кирәктер. Нәкъ язучы Атлер Тимергалин сыман. Аның төп белеме физик, математик һәм астрономия белгеше. Галәм белән ныклап кызыксына. Ерак планетада әсәре 1967 елда Татарстан китап нәшриятында басылып чыга һәм анда автор Алсуга әтисеннән дип тә язып куйган. Ой, глобусы торадыр кабинетында. И шуннан соң интернет булгач, уже интернет чыккач, ул анда миңа гел яңа, менә яңа фотолар, Марсның яңа фотолары. Аннары соң мин бала чактан ул миңа фантастика укытты. Әнә шул Рэй Брэдбрилар, Клиффорд Саймаклар, әнә шул шуны күбрәк укытып, бәлекәй генә шкафы бар, шуннан ачкычы белән генә ачадыр, бәлекәй генә зарубежный фантастика дигән серия бар иде, китаплар. Шулардан берәм-берәм генә биреп кенә шулай укытадыр ул миңа. Хәзерге тормыш уже менә шуны күрсәтә. Шушы роботлар, виртуаль дөнья, һәм анда бик кызыксынып укыган идем, виртуаль дөньяда бикләнеп яши кешеләр. Салават. Иштан гүзәл. Җиргә куркыныч яны, космонавтлар кеше яши алырлык яңа планета эзли. Тик алар һәлакәткә очрый. Шул вакыт ят цивилизациягә тап булалар. Төп рольләрне Салават Миңнеханов һәм Гүзәлен башкарган. Бу проект тулысынча алар идеясе. Хәзер кыска видео заманасы, һәм инде күп кенә кино платформаларында шундый сезон сериаллар чыга, шундый кыскача, шундый фильмлар, ул 5 минут, 10 минут, 20 минут, һәм инде бездә инде менә шундый фильм булдырга булдык. Бу инде фантастика ясарга булдык, чөнки мин космос яратам. Һәм инде без инде наша команданы җыеп, хыялланды, ниятләде, планлаштырды һәм Аллаһ рәхмәте белән инде без бу проектны ясадык. Гомумән әйтәсем килә, бу проект безнең өчен дә ул яңалык һәм яңа баскыч шушы иҗат юлыбызда әйтәм инде. Без инде гомумән әйткәндә бит инде клиплар төшерәбез. Әле менә хәзерге вакытта ТНБ каналында шулай ук кинода төшеп йөрибез әле. Ләкин ул әзрәк икенче төрлерәк. Анда без сүзләр белән дә үзебез дә менә тере килеш бит инде әйтәбез. Бу 3D анимацион проект. Монда без аны тавыш итәбез инде, әйме яздырабыз, озвучиваем бер шәй әйткәндә инде. Һәм безнең өчен бу бик кызыклы. Яши аламы мондый проект татар илендә дип әйтегендә, әйме? Без Гүзәл белән бергә Казан космос университетында укыдык. Фильм
Фильмны төшергәнче бер нишә мөһим шарт куйганнар. Ул татар телендә булырга, татар язучысы әсәренә нигезләнергә һәм Татарстанда төшерелергә тиеш. Бу шундый беренче 3D фантастик анимацион фильм. Әлбәттә, инде аны компьютер ярдәмендә ясыйлар. Хотели сделать так, чтобы основываясь на произведении, но не уходим как бы от идеи произведения тоже, но при этом вкладываем как бы свое тоже. Вот получился фильм «Хава», поэтому назвали еще «Хава». Там в конце надеемся, что зрители поймут, почему мы назвали «Хава». Потому что, по секрету скажу, у этого слова есть много значений. Бүгінгі күнде әлімізде өзіміз түшірген анимация сол милли мультфест тағынаймы. Ә мына шундай профессионал дәрәҗәдә эшләнгән анимация, анимацион сериаллар юк. Ә балаларга ул кирәк. Чөнки без нәрсә карыйбыз? Тәрҗемә ителгән мультфильмнар. Ләкин ул безнең психология түгел, ул безнең менталитет түгел. Монда инде әгәр бу сериалны эшлисез икән, безнең милли җанлы кешеләргә туры китереп, нидер мына шундый сюжет Құрамы керек. Әлбәттә, Әділер абайдан бар. Біздің ондай авторлар шоқты. Хава фильмын башта язушы Әділер Темірғалинның туған яғында Сарман районы Иске Мензелебаш ауылында да көрсәткәннәр. Ондағы тамашашы да, Қазанда қараушылар да битараф қалмады. Девамы болсын деп теләделәр. Илвира Хуснединова, Татарлар, Қазан. Егерменші ғасырының 80-ші иларында атеистик идеология өткәннәрдә қалды. Бұлар барысы да ислам диненің яңа үсішіне бәйлі. Яқын келешекте СССР-ны яңартылған дәулет һәм идеология көтә, һәм мұның шауқымнары мұхиттә сизілі. Ә аңа қадар Советлар Союзы өзінде халықара ислам конференциясын өткәрергә әзірләнде. Иқтибарығызға тарихи ватан сәхифәсе. Елның сентябрендә Ташкентта халыгара ислам конференциясы үтә. Бу социалистик карашны сайлаган ислам дәүләтләре белән үзара мөнәсәбәтләрне яхшыртыр өчен бер мөмкинлек була. Ә халыгара мусульман лигасы ислам дәүләтләрен бу конференциядә катнашмаска үтли. Килгәннәр арасында СССРның ислам дине буенча алып барган тискәре сәясәтен тәнкыйтьләүчеләр дә күп булды. 1982 елда илдә 374 рәсми теркәлгән дини оешмаларда 1000 рухани эшләгән була. Ә отчетлар буенча теркәлмәгән дин эшлекләре 10000-гә җиткән. Мәсәлән, Таҗикстанда ул елларда 21 рәсми булмаган дини мәктәпләр эшләгән. Анда барлык яшьтәге кешеләргә белем бирелгән. Җирле хөкүмәт төрле сәбәпләр астында дини оешмаларны теркәмәскә тырышкан. 1983 елда ЦК КПСС мусульман руханиларының кайбер реакцион өлешен идеологик изоляцияләү буенча чаралары турында карар кабул итә. Реакцион дип, Совет дәүләтенең сәясәтенә каршы чыккан дини руханиларны атаганнар. Бөтен җомга вәгазьләренең текстлары тикшерелгән. 1985 елда Советлар Союзында ЦК КПСС радикаль исламга каршы көрәше буенча карар чыгара. Ә 1986 елда ислам диненең йогынтысына каршы көрәш башлый. Ләкин бер елдан соң диннәр буенча эш алып баручы совет дини йолаларның күбәюен һәм кайбер республикаларда дин тагы да ныграк күтәрелеш алган дигән доклад ясый. Тапшыруыбызны Габдулла Тукайның «Тартар кышы сайры» шигыреннән үзек белән төгәллибез. Надан булу ғар татар, аңғар дөнья тартатар. Алсаң үлеш һәр фәннән бәхетең булыр яр татар. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.